Көзілі күн еткізгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Яшәп тұрған заманыбызда, сәясәттә, җәмгыятьтә, гаиләдә, тормышта, һәр тарафта хатын кызның роле гаять зур дисәк, бу әле берни дә әйтә алмаганны аңлатыр иде. Изгелек, ышаныч, өмет, мәхәббәт, ярату һәм башка бик күп төшенчәләрне үз иченә алган хатын-кыз образы турында бүген фикерләр йөртербез. Табигать безгә уникаль мөмкинчелек биргән хатын-кыз булып туарга. Бу минем фикерләрем түгел. Бу минем бүгенге тапшыру героемның фикерләве. Бик кызыклы мавыктыргыч әңгәмәнең шаһитлары буласыгыз килсә, якынрак килегез. Без башлыйбыз. Туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы мин Зифа Нагаева, кунагыма һәм сезгә хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Исәнмәрмесез, Зөһрә Ягануровна? Әгәр дә санап үтә алсам, булдыра алсам, әйтеп карыйм әле сезгә бирелгән вазифалар, йөкләмәләрне. Шундый шәхес бездә бүген кунакта. Философия фәннәре докторы, профессор, Россия Федерациясының Дәүләт Думасы абруйлы депутаты, Башкортстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, 400-дән ашу гыйльми фәнни хезмәт, 20-дән артык китап авторы, иҗатчы, алай гына да түгел, күптән түгел генә йөкләтелгән матур, зур вазифа, ул инде Башкортстан Республикасы Халыклары Ассамблеясы рәисе. Һәм шулай ук күпләренә әле эш барышында тукталырбыз. Әйтеп үтәргә кирәк, ватан алдындагы хезмәте өчен 2-нче дәрәҗәле медаль белән дә бүләкләнгән Зөһрә Яганур кызы Рахматуллина. Инде дә нинди фикерләр белән башлыйм икән дисәм, шатланып килүегезгә рәхмәтле булып булай дип әйтер идем. Сезнең уйлар буйлап йөгереп, сезнең мәкаләләр, повестларга күз салып, үткәндә иң матур бер тукталышта булдым. Әйтеп киттек хатын-кыз образы дип. Сез ниндидер форумда шундый бер матур фикерегезне ассызыклагансыз. Әйе, бөек проблемаларны, масштаблы конфликтларны, мәсьәләләрне хәл иткәндә дә хатын-кыз йомшак көч буларак бик кирәкле тәңгәл, бик кирәкле образ дип. Менә шул хакта сүз белән башлап китсәк яхшы булырдыр. Рәхим итегез. Ысынлап та хатын-кыз ул искитмәле табигать тарафыннан булдырылган шәхес. Ул бөек тә, ул хылыу да, ул яуаплы да, ул ашнаксы ла, тәрбиясе ла, ир катыны ла, укытусы ла һәм хатын-кызларның регалияларын ханап бетерерлек тә түгелдер дип әйтергә була. Бына инде бүгенге көндә безнең күрүебезчә сәясәт өлкәһендә бик күп хатын-кызлар йондыз күк яна башлана. Сөнки кайда хатын-кыз, унда төпле акыллылык, унда үзеңдә хаклай торган көз, шуңа күрә хатын-кыз ул бер касанда баш-баштакланып, бына алдын-артын карамай эшләргә тырышмаган кеше. Сөнки уның артында балалары, уның артында яуаплылык, уның артында башкаларның мөнәсәбәте. Шуңа күрә лә хатын-кыз бүгенге көндә бына катмарлы сәяси һорауларны ла бик матур итеп, акрын гына, халмак кына һеңдереп, йөренә йеткереп, матур итеп, урынында йылмаеп, урынында едди булып, ул бына ошо үзенең фикерләрен, үзенең позицияларын ир атка йеткерә ала. Хатын-кыз образы турында күбрәк без сезнең үрнәктә бүген аралашулардан ниндидер үзебезгә гам алырбыздыр дип уйлыймын. Шуңа күрә дә сезнең
хылык фигылгә, сезнең халәткә ныграк тукталып, мондый сорауны бирер идем. Гаиләдән алган тәрбия, кичкенәдән күреп үскән, алган белем, гел укыганда, дүртледә алмаган кичкенә Зөһрәдән бөек шәхескә кадәрле үткән юлда гел кызыл дипломнар, җаваплылык сыйфатлары һәм башка бик күп кирәкле сыйфатлар белән бергә телгә булган хөрмәтегез, илгә булган хөрмәтегез һәм башка юнәлешләрдә менә шундый хатын-кыз образын шәхес ясау юлында Зөһрә Ягануровнага иң кирәклесе ул шушы әйтеп үткән кыйблаларга битараф булмаудыр дип әйтәс килә килешәс. Әлбәттә. Бұл дөньяның төп кутыбы, яшәештең төп кутыбы ул гаилә. Ата-әсәй тәрбияһе. Гаиләлә булган мөхит, бына мин Иглин районының Ләмәт авылының күп балалы гаиләһендә дөньяга килдем. Без 7 бала идек. Бүгенге көндә кызганычка каршы бер энебез майор ине. Яшьләй вафат булды, калганнары исән-һау. Безгә барыбызга да атайым менән әсәем югары белем бирде. Нинди генә һөнәрләргә ия булманык. Бына нимәһе кызык, бер яшь бала сактың тәэсираттары, без бит инде бер артлы үскән балалар, инәем безне мунсага ташый торган ине, атаем юа торган ине. Шуннан коендырганда ул һәр вакытта ла баштан укыганда балалар укытучы булыгыз, врач булыгыз, зоотехник, ветеринар, агроном булыгыз дип гел шулай теләктәр әйтә торган ине. Алар инде күпмедер еллар үткәс, минем ул агайым ул олорак булган бит инде менән. Әйникләйме, атаем гел министр булыгыз дип әйтә торган иде. Бына ысынлап та ошо әйткән теләктәр бөтәле дөньяга ашты дип әйтһәк тә була. Сөнки гаиләбездә укытучылар да, врачтар да, агроном, ветеринар, зоотехниктар да булды. Адак инде бына фән менән шөгыльләнә башлагас, докторлык диссертацияны язганда мин башкортларның рухын тикшердем бит инде. Шунда бер йолага тап килдем. Теләп бына өстән куелган һыу астында яңгырмы ул, шарлавыкмы? Бына шундый теләктәрдә әйтһәң дөньяга кабул була икән дип. Ысынлап та был бәлки тап килүдер бына йола менән ысынбарлыктың, бына ысынлап та безнең гаиләлә белем культы хөкем һөрәйне. Без гел китап укыдык. Минең 4 агай энем, 3 кызбыз. Агайдар китап укыны. Клубка сыксак, башка кызларның агайдары хугыша башлай. Улар кирип китә айырырга. Мин бахыр карап торам инде. Мин әйтәм, кайда минең агайдарым, нигә хугышмайдар икән? Мин дә уларны айырыр инем дип, курсалар инем дип. Агайдарым шулай гел укып, бына берһе агроном, берһе зоотехник, берһе ветеринар, берһе урман хуҗалыгы белгесе һөнәрләрен һайланалар. Безнең авылда зур совхоз ине. Ул таркалгас инде бары үзләренә урын таптылар. Бына вакыт булган инем ул милициягә эшкә китеп, бына һәр бере үз юлын тапты. Һеңлеләрем бәләкәе минең арттан философия юлынан китте. Ул бүген көндә фән кандидаты, доцент. Икенче һеңлем ул пробиркала балалар эшләй. Ул республикабызның һаулык һаклау өлкәһенең аткаданган эшмәкәре. Бына шулай без уку мөхитендә үттек. Уку гына түгел, хезмәт мөхитендә. Чөнки зур гаилә, зур хуҗалык, мал-туар, гомер буена атаем менән әсәем умарта тотты. Корттан сагылып, шулай дип үстек бит. Хуган үстерә торган инек 20 түтәл. Бу бит инде Иглин хуганы, данлыклы хуган. Уларды яй буена нисәмә тапкырына утарга кирәгенә, алның хезмәтләре дә бар инде, чөнки төрле яктан Силәбе өлкәһеннән, Оренбург, Сибир яктарыннан килеп, бuna зур машиналар белән тиеп алып китәләр ине. Чөнки безне мотор итеп киендерергә, ашатырга, яшәтергә кирәк ине. Хатта заманында 4 бала бергә институтта укыдык.
еракта китмиче, бу әле китеп бетмәдек түбәнгеләмәз якларыннан кабат әйләнеп шул җилләргә кагылырбыз. Иҗат гөрләп барган иҗатны параллель рәвештә сезнең күңел белән алып барасы килә тапшыруда. Әткәй, әнкәйгә шундый истинлек биргәнсез, матур тәрбия. Бу һәр вакыт, һәр даим шигырьләрегездә чагыла барган. Әткәй белән әнкәй турында нинди матур сүзләр язылган шигырьләр. Әткәй турында шундый бер аз сызыкладым күңелемдә. Үзем әтисез үскән бала буларак, әти суккан кыз бала юлда бәхетен таба алмый, юлында бәхетсезлеккә дучар булырга мөмкин дигән ниндидер бер анык кына минемчә түгел, сезнеңчә шигъри юлларга күчкән тәңгә, бәлки шул урында без атайыгызга арналган шигырьне дә ишеттереп үтсәк яхшы булыр иде. Атайым менән әсәймә арналган шигырьләр бик күп. Быны инде яраткан шигырьләремнең береһе Рәхмәт атай. Гомер күзем, табыш асыштарым, язмышымдың бейі күрдәре, шул үрдәрдің төптәрендә ята әсәйемдең әйткән һүзләре. Кыз балага атай хуҡһәгәр, бәхетһеҙлек була юлында. Йылдар үткәс кенә аңланым мин, кыз бәхете атай ҡулында. Һуғыу түгел атай, ҡысҡырманың, күҙ ҡарашың менән иҫкәрттең, әсәй һүҙе ҡылығыңда булды, бар буңышың менән киҫәттең. Белеп үстем ысын ир-ат холҡон, бөгөлмәнең ҡырыҫ елдәрҙә, сабырлыҡтар менән күтәрҙең һин тормош һынауҙары килгәндә. Күҙ алдымда, яндарыңда әсәй, гармуныңды ҡысҡан ҡулдарың, әсәйемә булған һөйөүеңдән үрнәк ала ине улдарың. Хур ҡыҙылай тойҙом үҙемде мин, ҡағылманы бер ҙә ел зәхмәт, ысын ир янында сәскә аттым, ҡырау теймәй, атай, мең рәхмәт. Етди күҙ ҡарашың туңдырманы, киреһенсә дарман өҫтәне. Шул ҡарашты иҫкә алам һәр саҡ, уянғанда йәшлек хистәрем. Шул ҡарашың ғүмере ағышымда боҙоҡ юлдан ситкә этәрҙе. Хаталарҙан ҡурсып, ҡанат ҡуйып, яҙмыш үрҙәренә күтәрҙе. Бала саҡтан сағыу хәтирәләр арттан ҡалмай килә оҙатып, шуға күрә тормош юлдашымды һиңә атай таптым, оҡшатып. Бигерәкләр дә матур, тирәндә булган уйларына кире тергезеп, шул заманнарға ҡайтарып без йәшлек таңнарым дип аталган исеме дә җисемле булган китаптан менә тагын да әнкәй турында, әсәй турында да шигырьне тыңлап үтәсе килә бит әле дип сездән үтенер идек. Әсәйем минең өсөн, минең ул апайҙарым булмағас, әсәйем минең өсөн әсәй дә, оло апай да, кәңәшсе лә, дуҫым да булды. Бөтөн серҙәремде әсәйемә һөйләй торған идем. Ул хатта аптырай торған иде, ҡыҙым, шундай серҙәреңде һөйләйһең, ундай серҙәрҙе әсәйҙәргә һөйләйҙәр микән? Бәлки ул һөйләү минең ысынлап та кәрәк булғандыр, сөнки әсәйем мине күп, бәлки яңлышыуҙарҙан алып ҡалғандыр. Шашып йылдар саба, ваҡыт арба кеүек тәғәрәтә ғүмер йылдарын, һаман иҫтә әсәй йырҙарыңдың наҙы, иркәләгән йомшаҡ ҡулдарың, юғалтыуҙар артта. Әммә һағыш сәстәр ағарһа ла һап-һары, әйтерһең дә әсәй һаман иҫән, һыу буйына киткән ни бары. Бынан ҡайтып инер, һыуын һалғас, ҡунаҡ йырын көйләр самауыр. Иҫтәлектәр, татлы төштәр кеүек хәтеремдә мәңге һаҡланыр. Әсәй ҡәлғә, өмөт, терәк, аҡыл, тәүге һулыш, тәүге серебеҙ. Ниндәй бәхет, һау сәләмәт әсәй, ҡәҙерҙәрен генә белегеҙ. Ғаиләдән, шундый матурлыҡтан айырылып иртә киткәнсез Салауат педагогия училищесына атай-әсәй азыраҡ ҡына йырағыраҡ китәсең балам дип тә пошоноп та алғаннар. Шулай бит сезнең шунан башланған башҡа төрлө тормош. Бәләкәй Зөһрәнең ҡабат ҡайтасы килеп, бик үксеп кенә йылап алған чаҡлары да булғандыр, күргәннәре, күрсәткәннәре, күрмәгәннәре дә булғандыр. Шул хаҡларда, шул юллар үтеп, аннары БДУ-ның философия факультетына, теге әйтәләр, Жигетләрский йүнәлеш юл алып, шулай булып сыға бит инде бик. Философия юлын үз итеп, аннары ул гына да түгел, шул аралыҡлар турында ишетәсе килә матур-матур фикерләрегеҙҙе һәм бар җирдә дә гел ҡызыл, гел бишле, нисек шул ҡәҙәр өлгәшелгән шул тырыларҙа. Беләһегеҙме, мин ҡай ваҡытта бына ошо беҙҙең биштәрҙе анализлайым. Ул бишле Ягануровнаның иң яратҡан соны булып ҡалған ахырҙа. Эйе. Беҙ етебеҙ әйбәт уҡыныҡ мәктәптә. Бына ғаиләбеҙ менән
балалар улай гына түгел, бына хәзер безнең оныктарыбыз бөтәһе лә я кызыл дипломга, я мәктәптә медалга бетерәләр. Бына ниндидер бына шундый мөхит булды микән? Минем уйлавымча, әйбәт уку ул бишлеләр ул хезмәт ине. Бына урамдагы хезмәт, хуҗалыктагы хезмәт һәм мәктәптәге хезмәт улар һәр вакытта ла бер тигез килә торган иде. Шуңа күрә лә бу бишлеләр ул минем уйлавымча ниндидер бына безнең уку профессиональ юнәлеше булгандыр дип уйлайм. Ысынлап та 8нче класста беткәс, бына мин 3 кыз менән класстан башлангыч мәктәп укытучысы булырга хыялланып, Салават калына юл тоттык. Ул вакытта башлангыч мәктәп укытучыларын Мәсәгудтә һәм Салаватта гына әзерләйләр иде. Инәем илай җибәрмәйм. Атайым бер нәмә әйтмәй. Мин бер кайла бармайм дим, Өфөгә мин бармайм дим. Мәсәгудкә лә бармайм, монда юл да юк юнәп. Салаватка гына барам. Салаватка киттек. Атайым алып китте. Кадым мин башкорт телен булай да бик әйбәт беләм. Әйдә рус бүлегенә беләйек. Әйдә рус бүлегенә документларны бирәйек дип, рус бүлегенә биреп, мин кала балалары арасында укыным. Бер-ике ай үтте. Бер группалар бит инде теге ике кызлар, икенче группалар икәүләшеп Ишегездә кирдегез? Өсүгедә кирдек. Өсүгедә әйбәт укый торган иде. Улар хәзер укытучылар. Берһенә мин мәгариф министры булганда Башкортстан республиканың атказан укытучысы дигән хатта исемдә тапшырдым. Нинди бәхет. Әй, хабакташыма. Гаилә дигәндә мин шулкадәр диккать белән тыңлыйм сезне. Су кебек менә чишмә, әкрен генә чылтырап торган чишмә кебек шул кадәрлек матур сөйләм һәм үзегез язган әсәрләр телгә күчеп яңгырап торган гына кебек. Әле шундый рәхәт сезне тыңларга гаилә. Гаиләдә очрашкансыз, югары уку йортында укыган вакытта берегез физик, ирегез белән берегез лирик һәм укып бетеп, матур иттереп, гаилә корып киткәндә дә нинди юлны сайларга дигәндә, кайбер кеше бит инде безнең карьера сайлаганнар, карьера буйлап китсә, гаилә аксаклый. Гаиләгә хатын-кыз бөтенләй гаилә ягына авышса, карьера бөтенләй якында килмә дигән бар. Сезнең ике якта бергә бара һәм башыннан ук карар кылынган, үзегезнең теләк тә шулай булганмы, бер-берегезне аңлау дәрәҗәсе шул кадәрлек яхшы кимәлдә булганмы? Ул әйткән, әгәр дә дөрес әйтә алсам, мин акча эшләрмен, Зөһрә, син әйдә фән юлыннан кит дип. Менә Һич кенә дә ялгышмаганы бүгенге көнгә исбат. Шул хакларда ничек танышулар булды, ничек шундый егетләр, гомумән Зөһрә ханыма син чибәр, син матур әллә күреп торасыздыр дигән сайын ул булай дип әйткән. Үзем дә шана башладым инде хәзер чибәр дигәннәрдә. Шуңа күрә шундый чибәр студент вакытларында егетләр тирә-якта бигрәк тә гел бишлегә укыган кыз бала тирәсендә күп булганнары билгеле ки, ләкин сайлагансыз фәкать Дилмөхәммәд Нурмөхәммәд улым. Менә бу турыда. Бына беләһегезме, мин һомгыл ирләр арасында үстем. Атайым да һомгыл, гәүдәле, агайларым да шулай ине. Миңа нишләптер опат егетләр охшай торган иде. Бына ошо физик егетте күргәс, мин әйтәм, кайгылай шундый имән, баһадир егет, ул сынапта 2 метрга якын шундый баһадир егет. Шуннан мине бит инде комсомол, бүген комсомол көне. Бүген комсомол көне. Бүген комсомол көне. Аны ахырда чыгарылыш бүген булмый дигән вакытка калдырган идем тансыклап, аны һәр даим арада кыстыра барсак та бүген тапшыруга аваздаш комсомол көнендә менә күпме графиктан туктатып шушы вакытны бүләргә таба алмый торган Аллаһ Тәгалә әллә качан карар итеп куйган. Ул комсомол, октябрят, гафу итәм, ерак китмибез гаиләдән. Заманнарында, партия заманында бөтен яклап теге тимер ничек чыныккан, шуның кебек үткән кыз, әле сөйләрбез әле ничек мотоциклда ул йөргән яшь чагында. Менә шулар бүген 29 көненә карар кылынган булган, тегеннән күкләр тарафыннан Яганурны шул көнне киләчәк дип. Менә бәйрәм белән иптәшләр һәм шын күңелендә мәңге яшь булып калган шын комсомол ул вакытларны үзе әйтеп китәр. Гаилә хакында да сөйләгәндә дә тәртип мәктәбе шул заман шулай дип әйткән.
Зөһрә Яганоровна? Шул комсомол аркасында таныштык та инде. Менә әйдә. Ул да теге шундый әүдем, мин дә әүдем. Без инде дөйм ятакта дискотека оештырабыз. Физик егеттәр шундый аппаратураларын тияп килеп, безгә искитмәле матур көйләр куеп, безне бийтә бит инде кызларны. Шуннан ада караем, без өйләнештек, мин укып беткәс кенә. Шуннан мен әйтәм, дим, нигә һин алданрак миңа килмәдең танышырга? Әллә нисә балабыз булар иде, буга хәтлем дип. Аты мин бит инде кызымды аспирантура вакытында дөньяга килде. Ул әйтә, мин һиңа карайм да, шундый күбәләк усып, кунып, был кыз миңа карамас дип уйланым. Мин әйтәм, һиңа карайм да, был улпат кәүдәле егет, минем күк бәләкәй генә кызларга карамас инде дип. Шулай итеп, бына икебез аймылышып тик йөрегәбез. Шуннан инде комсомол өлкә комитетында эшләне. Без шуннан комсомол нигезендә танышып киттек, чөнки мин Өфө комсомол комитетының агзасы идем. Шул комсомол безне таныштырды. Без өйләнештек. Ысынлап та икебез аспирантурага барырга тиеш идек. Уйланык та, ул ирем уйланык да иптәшем булай дине. Безгә хәзер фатир кирәк. Яшәргә кирәк, акча кирәк. Әйдә кәләш. Ул мине һаман да кәләште. Әйдә кәләш, син фән юлынан бар. Мин акча эшләйм. Шулай итеп мин бына бер нинди дә проблема күрмәй, зар-интизар булмай, вакытында кандидатлык диссертациясында, докторлык диссертациясында яклавым бына ошо иптәшемнең ярдәменә бәйле. Бүгенге көндә мин һәр вакытта минең ошо үсештәремнең 90% ул иптәшемнең өлеше дип әйтә алам. Чөнки әгәр дә артымда миңа һәр вакытта терәк булып торган ир булмаһа, мин өлгерә алмас идем. Шундый матур гаиләдә, әле күптән түгел генә, менә эләкте инде миңа килеп шундый бер матурлык, онык тагын бер бәлә кичкенә кыз үсә һәм Яганоровна үскән вакытлардан табигатьтән булган тавышы күчереп кенә куйган күчергеч диярсең, күбәләк җырын кемнәр генә башкаруында ишетмәгән, без бит инде ул күбәләкне авыл балалары. Бөтенләй үзенчәлекле әйдәле шул баланы ишеттерик әле. Gülleri tiplerler biken o da mini halaganda Hübelerge hügelerge Aha kuşu kandu bası Yerva Димәк инде шундый матурлык үсә тагын, шул ук матур асыл сыйфатларны үзендә туплап, асыл тәрбия алып, матур биеклекләргә өлгәшер. Амин дип куясы килә. Бала турында сөйләшкәннән соң, Зөһрә Яганоровна, менә инде сезгә якынрак килү теләгендә, менә бөегрәк шәхесләрне, сездәй асыл хатын-кызларыбызны һәр вакытта үрнәк итеп куйган вакытта уйлыйлар инде. Ул өйдә алай эшләмидер инде, пешеренергә үзе түгелдер инде, җыештырырга ул үзе түгелдер инде. Төрле яклап менә шундый әйтеп куй, шулай уйлый халык һәм шулай булырга тиеш дип уйлый. Вакыты да юк дип тә уйлаганнар да күп, киресенчә дә. Аннан күбрәк инде алар ак куллар бит инде, ак бармаклар. Икенче төрле якларда юнәлештә бар. Сез вице-премьер булып эшләгән вакытта базарда хәтта сезне күреп хайран булган бер ханым әйткән, бәй, сез үзегездә шулай ризыклар алып, кибетләргә барып йөрисезме дип. Менә әгәр дә контактларда күрсәгез, анда вак бәлеш пешергәндә Яганоровнаны күреп була. Гаиләдә дә баян уйнап отырган фотосурәттә бар анда. Яңгылыш кына эләккән ул эфирга. Яңгылыш кына булса да күреп калдым шул инде. Мин бик матур күренеш. Менә шушы гади хатын-кыз роле арсу бүлмәсендә дә һәм бәлки үзегез яраткан ризыклар хакында да әйтеп китәрсез. Һәм шул очрак турында да. Мин барлык эшләремдә дә үзем башкарырга тырышам. Бына нимә эшләйм? Һин бит инде тәүрәттән катын-кыз, хуҗабикә, ир карай торган кеше. Кунакка кызың, киявең, янсәрең килһә, уларны һыйлай торган кеше. Шуңа күрә лә мин һәр вакытта өлгерәм. Вакыт табып бөтә эшләрдә үзем башкарырга тырышам, чөнки минең бөтен әмәм бөхтә булырга тиеш.
Бөтә нәмәм таза булырга тиеш. Минең дөньяда иң яратмаган нәмәм бәләкәй бала өстендәге һәм ир өстендәге киемдең бысраклыгы яки берәй табы. Иң яратмаганым менә ошо бысрак тап. Һәм шул вакытта ук әйтеп куясы килә, Яганурова булай дип әйткән, ямьсез, уңышсыз хатын-кыз булмый. Нинди хатын-кыз гына була? Ялкау һәм тарaf битараф хатын-кыз. хатын-кыз була. Менә ни әйтерсең. Чөнки сынлап та хатын-кыз ул үзенә генә лә түгел, ул иптәшенә лә, балаларына ла һәр вакытта ла ихтирамлы, игътибарлы булырга тиеш. Чөнки минең хатта әйтемем бар. Бына ошо күлмәгеңде кей. Бында бит ана тап төшергәнһең, иптәшемә әйтәм. Адак әйтерләр, эй бахыр, ир нинди юньсез хатынга эләккәнһең дип. Шулай дигән әйтемем бар, иптәшем көлә. Шуңа күрә лә минең һәр вакытта ла гаиләм таза киемле, бөхтә киемле булды. Үзем дә һәм башкалардан да, үземдә якындарымдан әлбиттә талап итә торган һәм студентларымды шуга өйрәтә торган идем. Бигрәк тә кызларды. Пөхтә дигәннән тагын әйтәсе килә, сез дәүләт думасында да бик шундай сәер хәлләргә дә, кызыклы хәлләргә дә ушларын алып куясыз. Бер алып барып ушларын алгансыз, зур бәлеш ашатып, анда күбесе. Икенче тапкыр сез шундай милли стильле киемдә. Менә һәр вакытта сезгә икенче төрле карап, шул бәлеш хакында да ишетәсе килә бит әле. Минең үземнең аерма бер рецептым бар. Бөтенләй охшай. Кая тыңлыйга әле. Игътибарлы булыйк. Хуган урынына мин күп итеп харымсак алам. Хуган баллы тәм бирә. Харымсак бөтенләй үзенчәлек, харымсак бөтенләй үзенчәлекле тәм бuna өстәй. Һәм минең бәлешем химиз булмай. Чөнки ашау кыен. Ул майда гына я симешке, я һыер майда гына бешкән, нык майлы булмаган камырда эшләнгән бәлеш һәм харымсак халынган бит инде. Минең инәем бик оста була торган ине, шуга күрә лә бuna бер yetешһезлегем бар. Инәем өйрәтеп та караны. Менә татарларның бит инде сәксәк вак кына. Бездә бауырхак. Ул эрерәк. Ул тип-тигез булырга тиеш. Бер нинди дә хыры булмаска тиеш. Килеп сыкмай. Инәемдән бер тапкыр гына өйрәнеп караным. Инәем матур итеп өйрәтте, килеп сыкты. Бuna бүтән өйрәтергә кеше юк. Әмма бәләкәй кызым, янсәрем кунакка килгәндә, бер теге хырлы-мырлы булһа ла, матур итеп икәү бешереп, шуны ярата инде, ашатам. Бигрәкләр дә матур җаваплар, күңелегезгә тирәнрәк төшү теләгендә шундай сораулар бирәсе килә. Менә әйтә барабыз, сөйли барабыз, бик күп повестлар сезнең матбугатта бастырылып чыккан, әлдән әле шушы кадәрлек графигыгыз булуга карамастан иҗатны сез янәш сызык итеп алып барасыз, күреп тора. Шуның белән тормышыгыз тәҗрибәсе бай килгән, шигырьләрегездә яңгырашта мәхәббәт. Без хатын-кыз турында бүген күбрәк сөйләшәбез дип вәгъдәләшкән идек алдан ук телевизор караучыларыбыз белән. Шу кадәрле матур шигъри шәлкемнәр мәхәббәт хакында. Мин карап тордым сагыну җыры, оныткансың. Бик күп кенә шундый, аннан соң хыянәтче ул үз бәхетенә мәхрүм итә торган бер шундый матур фикерләрегез тупланган. Хыянатсы мәхрүмен, хыянатсы һөюеннән мәхрүм кала. Инде тугрылык ул саф сөюнең бер билгесе кебек. Менә ул шигъри юлларыгызда башкачарак яңгырашты, ләкин менә мәгънәсе шундый. Шуңа күрә сез әле шул урында гына туктатып, миңа бер матурлык истәгез әле тапшырды, телевизор караучыларыбыз өчен шул мәхәббәткә кагылышлы бик матур гына җырларыгыз дөнья күрде. Аларның менә шулай ук контакт челтәрләрендә дә мин тыңлап өлгергәннәре дә һәм шулай ук клиплар булып дөнья күргәннәре дә бар. Шушы сынлап та бuna күптәр миңа харап бирә. Һез кайдан вакыт табагыз ул? Самолетта язам шигырьләрне. Самолеттан куркам азрак. Өйрәнеп беттем инде, әмма барыбер игътибарны читкә тайпылдырмаска иҗатка бирсә. Бuna нишләптер теге илһам кошы еракта самолетта килеп куна дип әйтәм дә була.
Менә Бәлки шигырьләрдә тегендә эскәрәк, һаман сайын биектәрәк чак биектәрәк, җиһадда ысынлап та. сирләре. Көйләрде мин бит инде профессиональ йыр язучы түгел, композитор түгел. Улар бәлки минем уйлавымса көн һайын теге мин галим кеше көн һайын теге бернинди ниндәйдер фәнни юл язган кебек улар ысынлап та көн һайын бер көй язалар. Бuna йырларга көйдә ул да бuna капыл көтмәгәндә, бuna өй эше менән без бит инде гел депутат булып эш эшләп кенә утырмайбыз. Өй эшендә башкарабыз, баксаларда эшләйбез. Менә үзең менән серләшкәндә бuna ошо көйләр туа. Хәзер бuna йыр язу бигрәк кызык. Йырды эфирга сыгару дип әйтәм. Беренче йырымда минең безнең Иглин районында эшләп йөргән малай, егет, бик һәләтле баянчы Фәгыйм Токымбәтов башкарды. Мин йырды йырлайым да үзем, видеога яздырам да ебәрдем. Фәгыйм мин әйтәм, мин музыкаль грамота белгән кеше, без бит инде педучилищела музыкаль грамотага ла укыттылар, баянга ла укыттылар. Ноталарын язып ебәрәйемме, мин әйтәм. Юк ди кәрәкме әйтәй. Хәзер шул хәтлеге ул бuna мин йырлаганда ниндидер программага куеп, шул аранжировка эшләйләр дә. Шул хәтлеге матур итеп бuna минең иң яраткан йырларымның бuna беренче йырым ул көтәм әле, ул мөхәббәт турында. Буны асылап та бuna хәзер тыңлатып үтәйек. Күптән инде алгы йөзләрең еді, таң алдынан төштә күрмәйем. Күңел дәрде үтә һарһагыш, яңгырлыкка нисеп түзәем. Көтәм әле күпме булһалар, көтәр әмәлдәрем улһалар. Көткәндәргә кайта көткәнедәр, юллар урау булһалар. Зәрәгән урында шул кадәрле матурлыкларга туктала китеп барабыз һәм шул аралыкта шул мәхәббәт дигән сүзгә тукталган идек бит инде. Әлбәттә, үзегез теләгән генә җаныгызга якын булган шигырь, аннары бездә әйтәләр бит, артистлар сөю, үкенечле сөю, хыянәтләр хакында, син калдың, фәләннәр турында җырлаганда әйтәләр инде, бу кемне уйлый икән, кеме калды икән, кемне уйлап җырлый икән. Хәтта мин алай түгел икәнен иҗатта барыбер да кайнап торган җан буларак белсәм дә, сезнең шигырьләрне укыганда ниндидер төптә булган лирика, төптә булган, кемгәдер булган хисләр, кайлардадыр еракта калган сагынулар тойдым кебек. Бәлки дөрес түгел, бәлки кешеләр арасында йөреп, бәлки чынлап та күңелдә сакланган ниндидер елларда калган ярлар чагылыш тапмый калмагандыр шигырьләрегездә. Үзегездән ишетик әле. Минең дә язмышымда бuna һәркемнең язмышында асрай торган хыянат та булды. Аңлашылмаусанлыкта булды. Теге Мустай Кәримнең бар бит. Мин яратып йөреп, улар да мине яратмагандар булды. Улар мине яратып, мин уларда яратмагандар да булды. Шунда бuna ошо бүтән төрле ошо хистәр шигырьләргә яткандыр дип уйлыйм. Бер бик кызыклы сорашу булды минең язмышымда. Заманында bir матур гына, акыллы гына, тәртипле генә егет минең артымдан йөрүне. Барбер өнәп йетмәнем. Нишләптер күңелем тартманы инде. Чөнки мөхәббәт ул, мин һәр вакытта студентларга әйтеп киләм, ул тәү күрүдән була. Әгәр дә беренче күрүдән үк минең менә ошында нимәдер янмаха, нимәдер шартламаха, демәк мөхәббәт булмаясак. Үзеңдә өйрәтеп караганда, тырыштырып караганда ул бүтәнләй икенче хисләр буласак. Мөхәббәт ул бер күрүдән була. Менә бер күрүдән янмагас булманы инде. Елдар үтте, ул да гаиләле, мин дә гаиләле, ул да бик матур, дәрәҗәле урында хәзер, нык дәрәҗәле урында. Самолетта бергә тап килдек.
Хәзер яшькә кайттык, һөйләшеп киләбез бит инде. Бына шулай булһа, мин һаман һине изләйем. Һаман ул бит инде элекке заманалар икенче кулга-кул тотынышу гына иде безнең бына иң теге зур бер-берең менән аңлашыу, әйеме? Бына мин 3 минут, 4 минут эчендәме язып өлгергәнсә шигырь яздым. Һәм мин уны уга укыттым. Оның был шигырьде мин йыр итеп тә язып, уны бик матур итеп Башкортстанның халык артисты Фән Гальмөхәмәтов та башкара. Был шигырьнең иң һуңгы юлдары бына шулай. Тукта тиле язмыш, яфалама. Әйләндермә инде салбашты, яшьлек томандары калды ерак. Һөйләрем шунда алашты. Кызганса каршы кире кайтып булмай. Улган һөйләргә лә, булган хаталарды да төзәтеп булмай. Шуңа күрә лә бына ошондай моменттар улар һәрбер кешенең язмышында, гомерендә булгандыр. Әмма мин бер касанда үткәннәремә үкенмәйм. Үзеңне ничек күрәсең килә, үзеңә мөнәсәбәтле кешеләрдән ничек күрәсең килә, кешеләргә шулай булырга кирәк дип әйтә Ярайхан урына. Үзенең авыр вакытларында, үзенең кемнеңдер киңәшенә мохтаҗ чакларында ни эшли? Шул вакытлары бар микән? Әсәем бар инде. Ул һәр вакытта да миңа акыллы кәңәш бирәр иде. Бүгенге көндә әгәр дә ниндәйдер бына йөрәгемә хаймаган серем бар икән, уны кызыма һөйләйм. Әмма ул бер вакытта әйтте, инә әйтте, миңа бүтән һөйләмә ди, куркам ди, түзмәсмен һөйләрмен берәйенә дип куркам ди. Шуңа күрә миңа кыен сактар була, мин шигырь юлына барып баса ул, йыр моңга әверелә. Кайвакытта кеше күрмәгәндә мин кешегә күрһәтергә тырышмайм. Баянымны кысаклап без оннан бергә хәзер олы гомер ел үтеп барабыз. Уга хәзер инде 40 яшьтән ашу һаман исән сердәшем, баяным. Бына кәңәш бирәлмен. Ул хәтлеге кеше белә белмәслек сүзләрегезне берегезгә лә һөйләмәгез. Берегезгә лә һөйләмәгез. Хатта ахирәтләрегезгә лә. Бер тапкыр гына минең авызым эчте яшь сагында. Бер генә тапкыр, әмма ул минең гомерлеккә шундай аяныслы ла, ниндидер бына бүгенге көндә үкенүләр тудырган да бер дәрескә әйләнде. Мин шуңа күрә лә кәңәшләшәм, бына инде теге тормыш кәңәштәр бит инде төрлеһе була. Кәңәштәрнең төрлеһе була. Яшәешкә кагылган теге нейтраль кәңәштәр мин кызым белән кәңәшләшәм. Ул шул хәтлеге зауыклы, ул шул хәтлеге тәртипле, акыллы бала. Мин хатта теге кайвакыт икәү йөрибез бит инде магазиннарда. Һезгә көзгә кирәкме диләр? Юк, мен әйтәм, минең көзгәм кырында. Көчле затның шул кадәрле минем каршыда утырган көчсез чагы бармы ул кайсы вакыт? Яшьрәк сакта илай торган идем. Хәзер һуңгы тапкыр үкереп иланым, сөнки зур өйдә мин бер генә үзем мине иртән барып кайтып атайым янына. Йырлар, мин аның колагына йырларын йырлан. Без сөнки һәр вакытта икәү йырлай идек. Ул миңа әсәем вакыт булгас кызым, ошо йырды йырлалы дип әйтәйин әле, без йырлай торган идек. Колагына уелды йырланым. Шуннан Фәридә Кудашева апа йырлай торган Айдың якты нуры төшә саф минең авылым кызларына, шуны йырланым. Ул миңа мөңрәп йырлашып ятты. Шуннан кызым әйтә, инәй, атай бәлки аягына баса алмас хәзер. Әмма ул әле үләргә йыенмай дип күпмеләр вакыт үтте, миңа шылтыраттылар. Мин үзем бер үзем генә идем. Өйдә кыскырып йырланым. Әмма беркем дә ишетмәне лә, күрмәне лә, стеналардан башка. Шуңа күрә лә мин илак катындарга үземде якынламайм. Мин
көсле, мин көсһез көсле хатын дип әйтә алам үземдә. Менә шундый матур фикерләрне мәҗбүрмен генә туктатырга дип әйтә алам, чөнки вакыт шиксез бирелмәгән. Искитәрлек матур тамаша кылып утырдым. Бик фәһем ала торган сәгать минутларны барладым, вакладым дип горурланып әйтә алам. Шуңа да сезгә карап сокланып, сүзегез бүген дә көннән көн ныграк дип әйтәсем килә. Үтемле, исемегез җисемле булып яшәгән гүзәл ханымнарның берсесез. Сезгә йөкләтелгән җаваплы вазифалар яхшы нәтиҗәләр бирсен өчен тырышлыкта барган юлыгыз, кыйган тормыш тәҗрибәгезнең, иҗат балкышларыгыз биргән халәтегезнең үрнәгендә телевизор караучыларыбыз да бүген аз гына булса да яшәргә өмет, ышаныч, теләк, алай гына да түгел, тормышны яратып яшәргә теләк, омтылышында көч бирә алган булсак, бу очрашу юкка гына түгел. Иманым камил, чынлап та шулай булгандыр, димен. Вакыт бүлеп килә алуыгызга зур рәхмәтләр. Сезне шәхси дөньягыздан алып, киң даирәдә якын иткән телевизор караучыларыбызга, туган телне яратып караучыларыбызга, асыл затларыбыз, хатын кызларыбызга үрнәк алырдай фикерләрегез белән тагын да син, хатын кыз, бирешмә дип әйтеп калдырыр матур теләкләрегезгә урын бирмәй мөмкин түгел. Ямһез хатын кызлар юк бу дөньяла. Битарафтар һәм ялкаудар гына бар, әмма без һәрберебез дә матур. Үзенчәлекле матурлык белән. Шуңа күрә лә хатын кыз һәр вакытта матур, күркәм булып калырга тиеш, чөнки бу безнең исемебезгә тап килер, исемебез безгә табигать горур исем биргән хатын кыз һәм һәрберебезгә әсәлек бәхете, оласәйлек бәхете, ир катыны бәхете бирһен. Үсеш бәхете бирһен, чөнки бәхет ул шул хәтлеге түңәрәк нәмә, унда барлык нәмә хәя. Һәм әлбиттә күктән иңдергән. Безне ирзәребез, янәшебез дә хаклаһын, яклаһын. Матур итеп бергәләшеп, улдарыбызны, кызларыбызны, оныктарыбызны үстерәйек. Күктәр имен, күңелләребез тыныс. Һәм яшәешебез мул, камил булһын. Шул гына, шундай изге теләктәр. Мин Учалы яңа килене, Учалыла бик матур әйтем бар. Бул әйтемдә хәзер бөтә дөнья белә. Мин кайсы илдәргә барам, уны һәр вакытта тәрҗемә әйтеп йөрим. Хау булайык, бай булайык, бар булайык. Яшәгән заманыбыз дип башлаган идек тапшыруны. Яшәгән заманыбызда шундый соклангыч шәхес, соклангыч хатын кызларыбыз бар булу, бу бик зур бәхет дияр идем. Зөһрә Игануровна, килүгезгә мең рәхмәт, алай гына да түгел, илебезгә, моңыбызга, телебезгә, кешелеккә кирәк йөрәгегез, матурдан матур, батырдан батыр йөрәгегез тынмый, типсен дә типсен әле. Рәхмәт. Рәхмәт дөрес. Хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыруы ахырына якынлашты. Күрүгезчә, яктыдан якты, изгедән изге ярала. Моңа исбат бүгенге күрешү. Уйларыбыз якты, максатларыбыз изге булып яшәргә омтылыйк. Күрешкәнгә кадәр.